Драматург Габдрахман Ильясы ижаты татар гавамында киң шагылыш таба дип әйтеп булмый. Югыйсә, ул 1887 елда татар телендә Казан газетасы чыгару өчен рөхсәт сорап, Эчке эшләр министрлыгы каршындагы матбугат эшләре баш идарәсенә мөрәҗәгать иткән. Беренчеләрдән булып татар әдәбияты тарихында хатын-кыз мәсьәләсен чагылдырган әдип. Камал театры тамашачыларны Габдрахман Ильясы яшәгән һәм иҗат иткән чорга сәяхәт иттерде. Тамашачылар арасында хәбәрчебез Алия Галиуллина да бар иде. Габдрахман Ильясы иҗатына яңача караш. Камал театр артистлары «Бичара кыз» әсәрен сәхнәләштерде. Спектакль башланыр алдыннан тамашачы Шәрык клубы буйлап сәяхәт итте. Сәйер труппасы нәкъ менә биредә «Бичара кыз» премьерасын тәкъдим иткән. Монда үткән гасырда нинди спектакльләр уйналганында, тамаша тәмамлангач кичке биюләр оештырылганы да килгән кунакларда зур кызыксыну уятты. Күпләрнең театрда актер булып эшләү теләге хыялда гына калган булса, бүген аны чынга ашыру мөмкинлеге дә бар иде. Ә спектакльгә килгәндә беренче үзенчәлеге ир-ат рольләрен хатын-кызлар, хатын-кыз ролен ир-егетләр башкара. Biz менә фотоларны, документларны караганда, анда чыннан да ирләрне кызлар уйнаганнар. Бу күрәсең инде барыбер ул заманда гасыр башында, 20нче гасыр башында бик актив хатын-кызларның хәрәкәтләре кузгалды бит. Ә инде менә Сәйер труппасы анда киресенчә, анда инде хатын-кызларны җегетләр уйнаганнар, чөнки актрисалар булмаганнар. Менә шуны берләштереп, шуны истә тотып без берләштердек тә, менә шулай уйнарга тырыштык. Барыбер алар бит инде үзешчән артистлар иде. Ләкин аларның теләкләре шул хәтле ихлас, теләкләре, өметләре, без менә артистлар белән дә шуның турында сөйләштек. Менә иң төп менә бу тамашада иң төп югалтмаска иде менә ихласлыкны. Менә хәзер мин сиңа сөйлим. Спектакльнең тагын бер аермалы ягы. Актерлар өчен күп очракта сүзләрне суфлер сөйли. Уңай ягы сүзләрне ятларга түгел, тик шулай да берникадәр авырлыклар тудырган. Суфлер белән бик авыр. Аны тыңлап торырга кирәк, көтәргә кирәк. Шул вакытта нәрсәләр эшләп торырга кирәк, көтә белергә кирәк. Түземле булырга кирәк. Күп вакытны безнең күп очракта репетиция вакытында суфлерны тыңлап тормыйча китеп бара идек. Беренче миңа авырый. Миңа бер туктаталар иде минем өлешне. Бытавы уйныйсың дип әйтәләр. Миңа бик авырый. Күңел белән нәрсәләр сизә идем. Миндер кызык әйбер бар монда. Чөнки теге актер кеше барыбер булдыра алмаган әйбер гел кызык булып тоела ул. Һәм бик авырый. Әмма әкренләп менә шул ясалма, монда более конкретика кирәк. Без яучыны уйныйбыз, һәм шул вакытны уйныйбыз, ничек уйнарлар ул елдагы актерлар. Тамашачы мондый спектакльләр яшь буынга милли мирасыбызны җиткерү ысулларының берсе дип уртаклашты. Бу спектакль Бичаракай дип аталса да, менә исемен карасак, ул бит инде ничектер моңсурак шикелле булырга тиеш иде. Ләкин мин монда бер генә башыннан алып ахырга хәтлек бер генә дә моңаймадым. Актерлар үзләренең икеләтә осталыкларын күрсәттеләр. Шунап та әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Без инде үзебезнең үткәнне белмичә, киләчәккә атлый алмыйбыз һәм инде яшь буынга күбрәк шушындый спектакльләрендә карап үссәләр, ул бик әйбәт булыр дип уйлыйм мин. Әлеге спектакль татар театрының туган көнендә уйналуы да матур бер символик мәгънәгә ия. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.